Район Үзәк китапханасында татар эстрадасы артистлары белән очрашулар оештыру матур традициягә әйләнде. 25 гыйнвар көнне китапхана Ландыш Бахауи белән Илфак Аглямовны кабул итте. Шундый матур кәефләр белән килдек. Аллага шөкер, шул хәл дустана мөнәсәбәттә эшлисез, яшисез. Менә без дуслар китапханәгә кердек. Шундый матур, менә яшьләр җыелганнар. Безгә инде сораулар әзерләгәннәр балалар белән берлектә. Чөнки менә мондый оештырулар, очрашулар күбрәк булсын. Йолдызга 10 сорау проекты кысаларында әлеге кичәдә концертка 4 билет та уйнатылды. 4 билетның икесен кызыклы сораулар биргән 2 мәктәп укучысы отты. Аның берсе Зәйнәп Әхмәтҗанова. 4нче сыйныфта белем алучы райондашыбызның мондай чараларда катнашып 3нче тапкыр бәхетен сынап каравы. Мен библиотекага постоянно киләм. Бүген килдем билет выиграть. 3нче тапкыр. Китапханәдә оештырылган чараларга районыбыз өлкәннәре, мәктәп укучылары да бик теләп килә. Мондый чаралар тәрбияви яктан бигрәк аралашу мөмкинлеге дә тудыра. Безнең Үзәк китапханәдә Йолдызга 10 сорау дигән проект 2016 елдан бирле эшләп килә. Әлеге проект кысаларында безнең китапханәбездә бик күп кенә татар эстрадасы йолдызлары булып киттеләр. Бүгенге кунагыбыз инде безнең Ландыш Бахауи. Әлеге очрашуга безнең яшьләребез һәм өлкәннәребез килүе безне бик нык сөендерә. Менә монда хәзер кичәләр бик нык оештырыла башлаган, минем бик килгәнем юк иде. Аралашу ни бик әһәмиятле инде аралашу өчен бит. Артистлар белән очрашулар дисеңме, анда язучылар белән очрашулар дисеңме, бик нык менә кешене нитә инде. Үстерә, аралашу чарасы, яңалыклар белән танышасың, кемнәр беләндер танышасың. Җыр сөюче һәм әлеге җырчыларның иҗатын яратучы райондашларыбыз, мәктәп укучылары, эстрада артистлары белән әңгәмәдә бик теләп катнашты. Җырчы иң активларга үзенең плакатларын да бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.